Хәерле кич, НТР каналда яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигъматуллина. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Шәһәрдәшләр уңайлыгы өчен. Быел безнең ишегалды программасы буенча 55 йорт яны ремонтланачак. Урманда янгын куркынычы югары, Түбән Кама районында профилактик чаралар дәвам итә. Административ эш, күршеләренә ачыктан-ачык әдәпсез сүзләр әйткән өчен Түбән Камалы штрафка тартылган. Өйдәге акчаларны һәм кыйммәтле бизәнү әйберләрен тапшырган. 13 яшьлек кыз мошенниклар тузагына эләккән. Изге эштә катнашырга чакыралар. Аккаин мәчете тирәсен сөкләндерүгә багышланган хәйрия акциясе бара. Быел безнең ишегалды программасы буенча 55 йорт яны ремонтланачак. 47-се шәһәрдә, 4-се Камаланда һәм 4-се Шеләмәт авылында. Эшләр тулы көченә бара. Корабельн урамында 4-нче һәм 6-нчы йортлар ишегалдында ремонт май аенда башланган. Хәзер ахырдан якынлашып бара. Күршедәге вокзал урамындагы 10-нчы һәм 14-нче йортлар янындагы ишегалдында күптән түгел генә иске асфальтны салдырганнар. Хәзер вак таш салалар. 2027 елга республика программасына 33 ишегалды кертелгән, гомуми суммасы 760 миллион сумнан артык. Унөч яшьлек Түбән Камалы мошенникларга 3 миллион сумга якын акча тапшырган. Тикшерү материаллары буенча үсмер кызга Россия цифрлы үсеш министрлыгыннан ялган хезмәткәр шалтыраткан һәм аның гаиләсенең мәгълүматлары куркыныч астында дип ышандырган. Кыз әтисе өендә булган акчаларны һәм кыйммәтле бизәнү әйберләрен җыеп, билгеләнгән урынга барган һәм әзерләнгән рюкзакны билгесез кешегә тапшырган. Соңрак алданганлыгын аңлагач, әтисе полициягә мөрәҗәгать иткән. Мошенниклык маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Күршеләренә ачыктан-ачык әдәпсез сүзләр әйткән өчен Түбән Камалы штрафка тартылган. Шәһәр прокуратурасы матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, хатын-кыз үзенең күршеләренә сүгенгән. Әлеге хәл урамда булган. Түбән Камалга карата административ эш кузгатылган. Суд аны гаепле дип таныган һәм 3000 сум күләмендә штраф билгеләгән. Карар законлы көченә әле кермәгән. Татарстан урманнарында янгын куркынычы югары. Түбән Кама районында профилактик чаралар дәвам итә. Урман хуҗалыгы хезмәткәрләре 31 километр минералланган полоса булдырган. Тагын 36 километрны яңартканнар. Көн сайын урман массивларыннан патрульлек итәләр. Шлагбаумнар һәм мәгълүмат такталары куялар. Бу чорда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләренә нигезләнеп, җиһазланмаган урыннарда учак ягу, чүп-чар, коры үлән яндыру, сүндерелмәгән тәмәке төпчекләрен ташлау һәм янарга сәләтле төзек булмаган техниканы куллану тыела. Хокук бузу очракларында штрафлар каралган. Гражданнар өчен 30 000 сумга кадәр, юридик затлар өчен 400 000 сумга кадәр. Янгын чыкса, кичекмәсән экранда күрсәтелгән телефон номерларына шалтыратыгыз. Сабантуй аттракционнар паркында гадәти күңел ачу тавышларын, кул эшләре һәм изге гамәлләр алыштырды. Игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары биредә теләге булган һәркемне файдалы эшкә җәлеп итте. Катнашучылар маскировка шелтәрләре урды, исән калу беләзекләре ясады һәм алгы сызыктагы егетләргә җылы сүзләр белән хатлар язды. Яңа юнәлеш дроннарга каршы пәрдәләр урын. Волонтерлар билгеләп үткәнчә, бу җайланма хәрбиләрне дошман дроннарыннан сакларга һәм аларның иминлеген арттырырга ярдәм итә. Оештыручылар сүзләренчә, мондый акцияларның төп максаты кешеләрне игелекле эшкә җәлеп итү һәм һәркемнең уртак ярдәмгә үз өлешен кертә алуын күрсәтү. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез.
Түбән Камада Аққайын мәчете тирәсен төзекләндерүгә багышланган хәйрия акциясе бара. Шәһәр һәм район халкын әлеге изге эшкә кушылырга чакыралар. Төп эшләрнең берсе гыйбадәт йорты ишек алдына брусчатка җәю. Белгечләр исәпләвенчә 1 квадрат метр мәйданны төзекләндерү өчен якынча 3800-4000 сум кирәк. Исегезгә төшерәм. 35А микрорайонда төзелеп килүче мәчетне быел шәһәрнең 60 еллыгына файдалануга тапшырырга ниятлиләр. Изге эшкә ничек кушылырга? Бу хакта Түбән Кама районы имам мөхтәсибе Салих хәзрәт Ибраһимов сөйләр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардашларым, хөрмәтле шәһәрдашлар. Аллаһның рәхмәте белән без Аққайын мәчетенең ишек алдын оештыра башладык. Мәчет алды матур булсын өчен һәм шунда кирергә уңайлы булсын өчен biz ишек алдына мына шундый таш җәябез җәмәгать. 1 квадратный метр bu таш белән аның эше белән бергә 3800 сумнан 4000-га кадәр аның бәя булачак. Мәчеткә йөрүченең адым сайын гынахлары кичерелә. Адым сайын аңа әҗр савап языла. Һәм без җәмәгать bu adımlarga сәбәпче булыйк. Bu изгелектә катнашыйк. Һәрберебездән өлешебез чыксын һәм Аллаһ тәкаббардан кылсын. Менделеев урамындагы 25-нче йортта яшәүчеләр ишек алдында гөлбакча булдырганнар. Түтәлләрен 20дән артык чәчәк бизи. Һәр төр турында алар сәгатьләр буе сөйләргә әзер. Безнең шул төркеменә кичке 8дә төшергән видео белән уртаклаштылар. Шул вакытта төнге миләүшәләр чәчәк ата икән. Алар түтәлнең йөзек кашы. Әйләнә-тирәгә хуш истә тараталар. Матурлыктан хузурланырга күрше йортлардан да киләләр ди Түбән Камалылар. Иссәдә күршеләр үсемлекләрнең торышын аеруча игътибар белән күзәтәләр. Әгәр сезгә яңалык ошаса яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтәм. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт, исән-имин булыгыз.